Ишет, күр, истә тот. Хәерле көн, шәкертләр. Туган телебез буенча белемнәрне ныгытырга әзермесез? Әйдәгез, башлыйк. Бүген без сан сүз төркеме турында сөйләшербез. Аңа караган берничә мәгълүмат һәм мисаллар белән танышырбыз. Әйбернең санын, микъдарын белдерә торган сүзләр сан дип атала. Күпчелек очракта саннар исемне ачыклап киләләр. Мисал өчен, бер кеше, 6 китап, 7 кыз һәм башкалар. Саннар предметның күплеген белдерсәләр дә, предмет күплек сан кушымчасын алмый. Мисал өчен, 2 укучы. Әлеге мисалда без укучы сүзенә лар-ләр кушымчасын ялгамыйбыз. Ягъни 2 укучылар дип әйтү ул хата булып санала. Сан кулланганда без күплек сан кушымчасын кулланмыйбыз. Истә калдырабыз, шәкертләр. Саннар 3 төрле языла. Аның беренчесе гарәп цифрларыннан соң килгән кушымчалар саннан аерылыбрак языла. Мисал өчен, 5нче сыйныф һәм 2нче күнегү. Биредә без нче кушымчаларын аерым язабыз. Вакыт чикләрен белдергән саннар сызык аша язылалар. Мисал өчен, Муса Җәлил 1906-1944 елларда яшәгән. Рим цифрларыннан соң кушымчалар язылмый. Мисал өчен, 20нче гасыр, Николай II. Биредә без 20 дигән Рим цифрларыннан соң нче кушымчаларын язмыйбыз. Һәм шулай ук Николай II дигәннән соң да Рим цифрларыннан соң кушымча язылмый. Сүз белән язылганда 11дән 19га кадәрге саннар кушылып языла. Мисал өчен, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Шәкертләр, шуны игътибарга алырга кирәк. Әлеге саннарны әйткәндә без әйткәндә м авазын ишетсәк тә, язганда н хәрефен язабыз. Димәк, безнең 11 сүзе 2 сан кушылып языла. 10 һәм 1 саннары кушылып язылганга күрә, безнең н хәрефе языла. Игътибарлы булыгыз. Шулай ук искәрмәгә дә игътибар итәргә кирәк. Даталарны белдергән саннар цифр белән языла. Мисал өчен, 23 февраль, 8 март. Биредә без цифрларны сүз белән язмыйбыз. Игътибарлы булыйк. Димәк, шәкертләр, кабатлап алабыз. Безнең саннар берничә төрле языла. Аның беренчесе гарәп цифрларыннан соң килгән кушымчалар саннан аерылыбрак языла. Мисал өчен, 5нче сыйныф, 2нче күнегү. Вакыт чикләрен белдергән саннар сызык аша язылалар. Мисал өчен, Муса Җәлил 1906-1944 елларда яшәгән. Рим цифрларыннан соң кушымчалар язылмый. Мисал өчен, 20нче гасыр, Николай II. Сүз белән язылганда 11дән 19га кадәрге саннар кушылып языла. Мисал өчен, 11, 19. Шулай ук искәрмәләрне дә онытырга ярамый. Даталарны белдергән саннар цифр белән языла. Мисал өчен, 23 февраль, 8 март. Биредә без цифрларны сүз белән түгел, санның үзен язабыз. Ә хәзер инде иешенә тукталабыз. Саннарның 3 төренә дә карата 2шәр җөмлә язып җибәрергә кирәк. Ә инде иешен, шәкертләр, сез Шаян ТВның Instagram битенә җибәрә аласыз. Һәм без иң шаян шәкертне билгеләрбез. Кадерле дустым, бу заманда гыйлемсез, фәнсез кеше, җансыз, тәнсез кеше. Шаян ТВ белән бергә булыйк. Бергәләп күп белергә тырышыйк. Киләсе очрашуга кадәр сау булыгыз.